сүзебезне, йөрәк сүзебезне әйтеп китик, аннан соң менә. Кояш нурын сибәр, күздән яшьләр кибәр. Без китәрбез әкрен, тын гына. Кырлар, җир-су калыр, җырлар моңсу калыр. Без китәрбез әкрен, тын гына. Юксынсагыз безне, суытмагыз эзне. Йөрәк сүзе бары шул гына. Хәерле көн, хөрмәтле әдәбият сөюче дуслар, мөхтәрәм кунаклар! Сезне күренекле татар шагыйре Илдар Юзеевның иҗатына һәм Татарстан Республикасының Язучылар берлеге белән Татмедиа ачык акционерлык җәмгыятенең Мәйдан журналы гамәлгә куйган әдәби бүләк, Илдар Юзеев исемендәге премияләр тапшыруга багышланган мәҗлестә күрүебезгә чиксез шатбыз. 2005 елдан бирле Яр Чаллы каласында үткәрелеп килгән бу бәйрәм быел мәркәзебездә уза. Һәм бу һич тә очраклы гына түгел. Әдәби җәмәгатьчелек бүген Казанда Илдар ага Юзиевның каберенә чәчәкләр салды, шагыйрьнең рухын яд кылды. Шушы күркәм гамәлнең дәвамы буларак, бүгенге мәҗлесебез биредә Тукай клубында уза. Мөхтәрәм әдип Илдар ага Юзинең үзе һәм шигъри сүзе кебек якты, җылы, нурлы булсын бу кичә. Хәерле сәгатьтә! Без башлыйбыз, ә инде бәйрәмебезне, кичәбезне, иҗади көнебезне Яр Чаллы шәһәренең Хәят вокал ансамбле ачып җибәрә. Әйдәгез, каршы алыйк. Җәйләүләрдә туган, тугайларда туган, Җилләргә дә каршы баралмый. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда туган, Җилләргә дә каршы баралмый. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, Җилләргә дә каршы баралмый. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, Җилләргә дә каршы баралмый. Сине уйлап янам, ник килмисең һаман? Күңелем эзли, сине табалмый. Сине эзләп янам, ник килмисең һаман? Күңелем эзли, сине табалмый. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, мөхтәбәр язучы, шагыйрь Ркаил Зайдулланы чакырабыз. Сүз сезгә, Ркаил әфәнде, рәхим итеп, сезне алкышлар астында көтеп калабыз. Илдар абый исеме белән бәйле һәрбер җыелыш мин шәхсән минем өчен ул зур бәйрәм. Чөнки менә әйтеп үтте инде, ул Роберт Миңнуллинның әлбәттә шаярып язылган шаржы дип әйтим инде аны, эпиграмма ул. 700 дип атап йөртәләр иде яшьләрне. Ул инде алай ук булмагандыр әлбәттә, ләкин ул вакытта язучылар берлегендә торды инде ул Илдар абый. Нидә? Бауман урамындагы 19 йорт, хәзер Нугай ни кунакханәсе, аның ул үзе генә утырмады, анда бөтен ни эчә утыралар иде алар. Менә шунда кергәнне хәтерлим мин, ул кергән иде инде бу студент чакларында. Әле ул мәктәптә укыганда хатлар язып торды миңа һәм унынчы сыйныфта укыганда индивидуаль нәрсәдер дип атала иде. Семинар. Семинар. Шунда чакырды. Ул 78 нче елдан 79 нчы елга кергән вакыт, 70 кышкы каникул, 56 градус салкын. Мин шунда чыгып киттем Казанга. Рәисне дә чакырган булганнар, Рәис Җәмән. Ул инде җүләр түгел, минеке өйдән, Бакалыдан кадәр, Башкортстаннан. Казанга килергә шундый суыкта. Язучылар да җыелган иде, Кылани хикмәте бер җегермеләп язучы, кайсысы унта кигән, кайсы киез итекләр, монда көн бияләйләр, ну, салкын. Мин инде тугым барганын хәтерлим электричкада. Шуннан кем әйтте аңа? Гариф абый әйтте. Гариф Ахунов язучылар союзы рәисе Илдар, син яшь җегетне бит туңдырып үтерәсең. Чакыргансың, сүзеңне сүзеңне аяк астына салып таптый алмагандыр дип. Илдар абый шунда әйтте, Ркаил бит ул шагыйрь, минем күңелем күтәрер. Шигырь уты ул туңдырмый, диде. Мин шуңа сөенеп җүләр кебек, шуннан аларның бәяләмәләрен тыңлап утырдым инде. Илдар абый белән без сыннан да аралаштык, ул бит әле инде өлкәнәйгәч тә, менә теге өйдә ул ялгызлыкны яратмагандыр дип күрәсең. Салават күперендә эшләде ул, яшьлегенче, яшьлегенче ул аны Сабантуй дип атала башлаган булган ди. Сабантуйда башта, аннан Салават күперендә. Менә шул балаларның шигырьләрен җыеп, анализлап, кайсысыннан кеше чыга, кайсысыннан чыкмый, менә соңгы аның шагыйре шул Ленар Шәех булган агай. Ул менә ул эшне яратып башкара иде. Чөнки ул поэзиягә гашыйк иде һәм менә Хәсән Туфан кебек, Рәдиф Гаташ кебек шигъриятнең мөмкинлекләре бик зур дип уйлап яши иде. Ул дөрес яшәү инде, дөресен әйткәндә, үзеңә ниндидер юаныч, яшәү рәвеше табарга кирәк бит, мотивация дип әйтәләр. Ә бию жанры бетмәгәннәр, прозага күчеп хикәяләр яза башлады. Ләкин шигърият ул барыбер могҗиза һәм Илдар Юзеев исемендәге премиягә лаек булган иҗатташларны, каләмдәшләрне мин котлыйм һәм алардан көнләшәм. Әле аларның алда барсы да, Илдар Юзеевтан башлап, Габдулла Тукай, Кол Галиләргә кадәр. Рәхмәт. Шундый якты хатирәләр сезгез өчен булса да. Рәхмәт. Илдар Юзеев татар матбугатында да саллы эз калдырган шәхес. Хезмәт юлын Ялкын журналында башлый ул. Аннан Язучылар союзында һәм Казан утлары журналында дәвам итә. Соңрак Сабантуй газетасында ун ел буе хезмәт куя. Сабантуй газетасыннан килгән, тәүге әсәрләребезгә игътибар итеп, киңәшләр биреп язылган һәм Илдар Юзеев исеме белән имзаланган кадерле хатлар күпләребездә әле дә сакланадыр сеңгерә әйткәндә. Хәзер сәхнәгә Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил әфәнде Садыйковны чакырасыбыз килә. Шамил әфәнде, рәхим итегез. Болай булса, Алла бирсә, киләсесен Мәскәүдә үткәрерсең инде. Шулай бит? Булмас димә, бездә була ул. Көнбатышка да барам. Көнбатышка да. Менә Мәскәүдә Асадуллаев йортында үткәрергә киләсесен Алла бирсә. Бик күңелле эш бара. Резеда ханым килгәчтен инде эш ике тапкыр тизләнде. Сыйфаты да менә миңа бик күп кешеләр хәбәр иттеләр. Укып баручы кешеләр Мәйдан журналының эчтәлеге күпкә артты ди. Эчтәлеге эше буенча шуңа күрә котлыйсым килә коллективны, журнал коллективын. Яңа кешеләр килү, яңа әһелләр килү һәрвакытта ул үсешкә китерә. Шулай тормаска, тик тормаска, үсештә булырга, Алла бирса. Шуңа күрә сезләргә Айдар Сәетгәрәевич исеменнән сезгә зур котлауларны җиткерәм. Эшегездә зур уңышлар. Бүген чын мәгънәсендә бәйрәм. Безнең журнал өчен, безнең коллектив өчен бәйрәм дә сезнең. Рәхмәт. Рәхмәт теләктәшлегегез өчен. Егерменче елларда тынгысыз Такташның әдәбиятка килүе олы вакыйга буларак кабул ителгән иде. Аның кебек үк, беренче адымнарыннан үзенә игътибарны җәлеп итәрлек шагыйрь күренгәнче шактый озак көтәргә туры килде. 1955 нче елда шагыйрь Илдар Юзеевның Таныш моңнар поэмасы басылып чыкты. Ул шунда ук киң катлам укучылар арасында шөһрәт казанды. Чыннан да, Илдар Юзеев башка бик күп каләмдәшләреннән үзенчәлекле тавышы белән аерылып тора. Бу тавышта Такташ авазы да тоемлана. Илдар Юзеев халык шагыйренең җанга ятышлы традицияләрен остазы туктап калган ноктадан алып китте, дип язган Хәсән Туфан. Ә менә Сибгат Хәким менә болайрак язган. Башкалар да яшьлекне җырлаган, ләкин алар үтеп барышлый гына, үзләренә кагылган өлешен генә җырлаган. Илдарның иҗаты башыннан ахырына кадәр яшьлек турында. Аның чордашларыннан бу теманың стихиясенә кереп, үзенең тәмам романтикасына әйләндергән башка бер шагыйрь дә юк. Ул картайганчы яшьлектән айный алмый торган шагыйрь булып калачак. Шигырь яшьлекне ярата дип юкка гына әйтмәгәндерләр. Сәхнәне яшьләргә бирик. Рәхим итегез! Сезне көтәбез! Киләчәк өчен булсын дип көчем, Сахралар кичтем, далалар үттем. Маңгайда сырлар, мин үткән юллар, Кылдан нечкә, кылычтан үткен. Тузды чәчләрем, кипте яшьләрем, Зәһәр җилләрдә какланып беттем. Дәһшәтле еллар, алдымда юллар, Кылдан нечкә, кылычтан үткен. Арыды атларым, җәяү атладым, Күкрәгем белән шуышып киттем. Яшьләр, түзегез, булса сүзебез Кылдан нечкә, кылычтан үткен. Картлык көнемдә туган илемдә Көрәштән арып, тыныч ял көттем. Болганчык чорлар, Томанлы юллар кылдан нечкә, кылычтан үткен. Дөнья, куркытма, читлектә тотма, Сират күперен мин инде уздым. Күңелем, өзелмә, инде үзең дә Кылдан нечкә, кылычтан үткен. Указлы шагыйрь булганчы, указлы мулла булсам, бәлки, деннән язмас идем, гел изге юлда булсам. Соң аңладым, илһамымның күкләргә бәйләнгәнен, илаһи шагыйрь икәнен Мөхәммәд пәйгамбәрнең. Шик ярала, иң-иң тирән җирендә күңелемнең, табигатьнең бик үк камил баласы түгелмендер. Рәхмәт, Тәңрем, әле дә мине бу җирдә адәм иттең, тик кызганыч, гомеремне заяга әрәм иттем. Үкенсәм дә, артта калган имансыз елларыма сыя алмыйм шул Мөхәммәднең катгый кануннарына. Указлы шагыйрь булганчы, указлы мулла булсам, бәлки, деннән язмас идем, гел Изге юлда булсам. Сезнең якта табигать тә башка. Бигрәк тә камил. Юк, йокламыйк, күрми калабыз бит сихри төннең ямен. Төннең сандугачын үкси-үкси тыңлыйсылар килә. Шул кошларга кушылып, җырлыйсылар, бииселәр килә. Сезнең якның сулары да талгын, суын ярга какмый. Усал этләрегез ботны капмый, кортларыгыз чакмый. Сезнең белән җырлап таңга каршы барасылар килә. Шушы төндә җырлап, биеп, үлеп каласылар килә. Төнге урманга керәсе дә, югаласы килә. Серле күккә ашып, мәңгелеккә юл аласы килә. Бала чакта мин бит табигатькә гашыйк адәм идем. Ах, нигә соң ярты гомеремне йоклап әрәм иттем. Саубуллашыйк. Бу дөньяда, бәлки, очрашмабыз тиздән. Кәккүкләргә кушылып йөрим мин дә, озын гомер бездән. Без ничек шәфкатьле булыйк, һөр җанлы, изге булыйк, без ничек көзге булыйк та, тәвәккәл сүзле булыйк. Шунысы гаҗәп, бу дәһшәттән без ничек калдык әле? Без бары тик изгеләрнең сау-исән калдыклары. Бабайларны аттылар ич, әтиләрне яптылар, Себерләргә озаттылар, нәселне тараттылар. Без яшеннең үзе түгел, елдырымнары гына, без давылның үзе түгел, ком бураннары гына. Болай читтән караганда сүнгәндәй күренәбез. Нәсел яраларын бәйләп, бик әкрен тереләбез. Бик тирәнгә яшеренгән нәфрәт тулы сагышлар кагылмагыз! Безме? Без ул яралы юлбарыслар. Булганбыз без эре халык, тере халык, гасырларны кичә-кичә вакланганбыз. Ваклансак та, без һаман да рухи алып, Тукай булып, Сәйдәш булып сакланганбыз. Ни әйтсәң дә, алыплардан яралганбыз. Шул нигездә торасыбыз, корасыбыз. Чәчелгәнбез, сибелгәнбез, таралганбыз, Бабайларның бик сагышлы мирасы без. Алып бабай тубалыннан чәчелгәнбез, Үсмәсен дип чирү булып калган ятлар. Өзелмәслек тамырдан без, нәселдән без, Җанга сеңгән моңсу җырлар, риваятьләр. Ак син, җырым, әтил сыман дулкынланып, Тыңла, бала, шул дулкынны уйга талып. Бабаң менгән рухи үрдән төшә күрмә, Төшә күрмә алыплардан калган кабак. Ияләштек илне, җирне талауга, Үзебезне кол түгел дип санауга. Ияләштек налогка я ясакка, Туган җирен ташлап киткән качакка. Ияләштек җимерүче хакимгә, Урамдагы кулын сузган ятимгә. Ияләштек туп атуга, кан-утка, Әнкәсенә кайткан кургаш табутка. Ияләштек тешне кысып дәшмәүгә. Ияләштек әнә шулай яшәүгә. Йом күзеңне, күрмә күпне, бул тыныч. Менә шулай яшәү үзе куркыныч. Мин дә, дустым, әнә шуннан бирле бер җыр көйләп йөрим. Бу дөньяны көйләп булмас, беләм, әмма уйлап йөрим. Бер-берсенә ташланырга тора илләр, гаскәр, яулар. Бу көчләргә киртә була алмас елга, дивар, таулар. Табыйк шундый бер тылсымлы җыр, дөнья уйга талсын. Илләр бер-берсенә гел салават күперләре салсын. Кулларына кылыч күтәргәннәр кинәт туктап калсын. Моңнан сихерләнеп кылычларын кыннарына салсын. Беләм, бу уйларым әлегә тик дәртле хыял гына, тик ышанам, җырның явызлыкка бер чик куярына. Табыйк шундый бер җыр! Бетте. Сүнде. Артык түзә алмый. Яшәү бигрәк ямьсез, авыр бит. Күтәр башың, энем, кара күккә. Күкләр нинди серле, матур бит. Төн, караңгы әле, ай күренми, әмма кояш барыбер калкыр бит. Көнне каршылавы үзе шатлык. Таң йолдызы нинди матур бит. Бәхет әле синнән ерак йөри. Кайчан да булса ул калкыр бит. Бу тормышның һәр мизгеле бүләк. Җир уллары нинди матур бит. Юллар ярам, бәхетемә барам. Ул еракта, кайчак якын бит. Җанда нәни генә өмет яна. Яшәмәскә минем хакым юк. Тукталабыз кайчак башны иеп. Гомер итүләре авыр бик. Бу тормышны матурайтам диеп яшәүләре үзе матур бит. Шагыйрьләр нигә картаймый? Дөнья уе башында. Асыл кошлар затыннан ул, Сандугачлар яшендә. Болай да кыска гомерне мәгънәле итәсе бар. Юлчы булып дөнья буйлап сәфәрләр китәсе бар. Тормыш дигән әкиятнең йомгагын сүтәсе бар. Фатир сорап күңелләргә тәрәзә чиртәсе бар. Картаеп сүнгән йөрәкнең бозларын эретәсе бар. Үксезләрнең күзләреннән яшьләрен сөртәсе бар. Гашыйкларны кавыштырып, туенда биисе бар, Сабыйларның бишекләрен тибрәтеп йөрисе бар. Сандугач киткән күңелгә ояллап сайрыйсы бар, Дошман йөрәген тишәрлек хәнҗәр сүз сайлыйсы бар. Шигъриятнең хәле җиңел түгел, Шигъриятнең җаны яралы. Дошманнары салкын акыл белән Чыгармакчы хөкем карары. Нишләдегез, җырдан суынганнар, Шигъриятне ташлап киткәннәр? Нишләдек без, әллә чигендекме? Җырны бергә башлап киткәннәр. Моңнан, җырдан бары табыш кына Көтүчеләр күчте һөҗүмгә. Тукай исеме белән дәшәм сиңа, Шигырь, җаным, чигенмә! Шигъриятнең хәле беркайчан да булмаган шул рәхәт, җиңел дә. Ул һәрвакыт Җәлил җыры сыман яшәү белән Үлем чигендә. Туфан сыман сабыр, түзем дә ул, Такташ җыры кебек тынгысыз. Дошманнары һәрчак шагыйрьләрне Хөкем итеп көткән соңгы сүз. Сигез гасыр юлын узган баш ул, Ахыр сүзеңне әйтер идең дә, дустым, Дошманың да сиңа карый менә бүген Авыр мәлеңдә. Шигъриятнең хәле шундый әле, кул күтәрсәң, үлем чигендә, Башлар, җаннар биреп алган үрдән шигырь бәгърем, чигенмә. Кәрим кебек авып, биектә кал, әмма җиңелмә. Җыр югалткан гавәм баш калкыта. Дөнья хәвефләнеп, чын сүз көтә. Яшәгез озак дип исә кебек, Җанны җылыткан апрель җиле дә. Китмәскә иде, китмәскә иде, Тукай шикелле 27 дә. Яшәргә иде гомер озайтып, Ут, ялкын биреп җанлы утсызга. Китмәскә иде, китмәскә иде, Такташ шикелле, бары утызда. Җыр, каләм белән җиңеп дошманны, Башны имичә коллыктан соң да Китмәскә иде, китмәскә иде, Җәлил шикелле, кырыктан соң да. Атарга алып чыкканнан соң да, Түзалмас газап чиккәннән соң да Китмәскә иде, китмәскә иде, Туфан шикелле, сиксәннән соң да. Һич тә тукталмый барасы иде, Туган тел белән җыр дәшкән чорга Яшәргә иде, яшәргә иде, Кол Гали сыман 1000 яшьтән соң да. Мин телим дусларга. Мин телим дусларга. Мин телим дусларга. Без телибез дусларга. Көннәрнең яктысын. Төннәрнең айлысын. Күрмәсен башыгыз. Ялгызлык хәсрәтен. Балалар кайгысын. Кичерик ялгышны, үпкәне. Шикләрне. Шул гына үтенеч, гомернең соңында телмәсен йөрәкне газаплы үкенеч. Мин телим дусларга. Имәннәр ныклыгын. Каеннар аклыгын. Үтик без ирләрчә Тормышның зурлыгын. Тормышның ваклыгын. Нинди матур озын юлга чыктык, Янар чәчәк иде юл башы. Чәчәк сулган Синең йөрәгеңә ниләр булган, яшьлек юлдашым? Чәчәк сулган синең йөрәгеңә ниләр булган, яшьлек юлдашым? Яшьлегемне искә төшергәндәй, Дәфтәр битен җәйге җил ача. Еракларда калган тавышыңны Җилгә алып килми ичмаса. Мине югалттың, янар чәчәгемне. Көзләр җиткән инде, Түзалмыйм, ут сал минем сүнгән йөрәгемә. Син башка балкып яна алмыйм. Усал минем сүнгән йөрәгемә синнән башка балкып яна алмыйм. Синнән башка балкып яна алмыйм. Рәхмәт. Лилия ханым, бик ашыкмагыз әле, монда сезгә кечкенә генә рәхмәт хаты да бар. Монда инде бик матур сүзләр язылган сезгә кагылышлы. Сез халкыбызның яраткан җырчысы, татар дөньясында билгеле шәхес, күп еллар дәвамында халык һәм классик әсәрләрне заманча, эстрада җырларын зур осталык белән башкарып абруй казандыгыз. Милләтебез өчен әһәмиятле телевизион проектларны гамәлгә куеп, халкыбызны рухи яктан тәрбияләү өлкәсендә матур эшләр алып барасыз. Сез талантлы татар шагыйрьләренең сүзләренә язылган җырларны милләттәшләр күңеленә үтеп керерлек итеп башкарасыз, шул рәвешле татар шигъриятенең мөмкинлекләрен ачарга да ярдәм итәсез. Сезгә уңышлар, бәхетле озын гомер, саулык, сәламәтлек, исән-иминлек теләп, әлбәттә инде, Язучылар берлеге һәм аның рәисе исеменнән сезгә әлеге рәхмәт хаты. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Тагын бер кат. Тагын бер кат алкышлар. О, Лилия. Сизәсеңме, менә инде тамашачы кыбырсый да башлады инде үз урыннарында. Инде залыбыздагы һава да тыгызланганнан тыгызлана. Кайберәүләр пиджак кесәләреннән чыгарып, йөрәк даруларын да тел астына куючылар булды бугай инде. Нәрсә дигән? Әһле каләмгә премия сүзе шулай тәэсир иткәндер дигән ныклы шигем бар, Гүзәл. Алайса, без инде бер тәкъдим белән чыгабыз. Әйдәгез, эшне озакка сузмыйк. Илдар Юзиев исемендәге әдәби-иҗтимагый премиянең быелгы лауреатларын игълан итү һәм тәбрикләү өлешен башлап җибәрсәк тә буладыр. Әлбәттә. Котлау өчен сәхнәгә Яр Чаллы шәһәре Сәүдә-сәнәгать палатасы генераль директоры Фәрит Рәшит улы Бәшәровны чакырабыз. Рәхим итегез, Фәрит әфәнде. Сүз сездә. Хәерле көннәр, әссәламү алейкум, хөрмәтле кардәшләр. Һәр һөнәрнең үз остасы була. Монда бүгенге бәйрәмдә шигърият өлкәсендә, язу өлкәсендә эшләүчеләрнең иң осталарын котлау безнең бик көчле комиссия составыннан сайлап алынган кешеләрне мактау һәм Яр Чаллы эшмәкәрләре премия нең нигезләмәсе буенча, һәр ел саен безнең иң яхшы сайлап алынган Илдар Юзеев премиясенә лаеклы булган кешеләргә үз өлешен кертәләр. Шунысы шатландыра, быелгы ел бишенче тапкыр менә торгызылганнан соң премия безнең Чаллы шәһәрендә ерактан әби-бабайлары Татарстаннан булган бер егет кайтып эшли башлады. Ул үзенең эшен бик яхшы иттереп алып бара. Сезнең шикелле, ничек әле, Маяковский әйткәнчә, күпме руданы актарырга кирәк, дөрес сүзләрне, дөрес фикерләрне урынына җиткереп, кешеләргә җиткерер өчен, аларның Күңел кылларын тирбәтер өчен. Бу егет шулай эшен алып бара, алар бер ел эчендә ике тапкыр үстеләр эш эшләүләре буенча. Һәм мин бүгенге көндә шатланып әйтә алам, киләчәккә сез эзләп йөрмәгез киләсе елгы эшмәкәрләрне, диде. Мин үзем тартып барырга тырышырмын. Бу Ру инжиниринг, Ру драйв оешмасының җитәкчесе Равил Наил улы Идиатуллин. Аның исеменнән бу бүләкне безнең быелгы лауреатка тапшырырга рөхсәт итә торгансыздыр бит, әйе бит? Әлбәттә. Димәк, Мәйдан әдәби-нәфис иҗтимагый журналының 2023 елда дөнья күргән шигырьләр циклы һәм актив әдәби-иҗтимагый эшчәнлеге өчен. Илдар Юзеев исемендәге премия шагыйрә Сирень Мөхибулла кызы Якуповага тапшырыла. Сирень ханымны көчле алкышлар астында сәхнәгә чакырабыз. Заманалар үзгәрде, хәзер конверт белән предприятиеләр бик эшләмиләр. Материал өлеше барып җитәр дип өмет итәм. Монда сертификаты гына безнең бүгенге конвертта. Шуңа күрә бик зур рәхмәт иҗатыгыз өчен. Шигырьләрегезне тагын бер карап чыктым. Действительно тетрәндерә торган, күңелне бик каты селкетә торган урыннары бар. Минем турыда язылган шикелле. Рәхмәт сезгә бик зур иҗатыгыз өчен. Мин сезгә генә. Бик зур рәхмәт иҗатыгыз өчен һәм сезгә, барчагызга да, барыбыз исеменнән дә, эшмәкәрләр исеменнән, Чаллы эшмәкәрләре исеменнән бик зур рәхмәт. Мәскәүгә бармыйбыз, Чаллыда уздырабыз, заллар зуррак, кешеләр күбрәк. Истәлеккә фото. Тәбриклибез, бик зур рәхмәт сезгә. Үзем тотып торам микрофонны башламагыз. Бу премияне гамәлгә куючыларга, иганәчеләргә, Фәрит Рәшитовичка. Миңа түгел. Рафаэль, әйе, сез бит башлап йөрүче инде, Рафаэль Сөләймановичка да, барысына да баштан зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Мин вообще бик бәхетле кеше дә, шагыйрә дә. Чын, ник дисәгез, тыйнак кына иҗатымны күреп, танып, белеп, гәүдәм зур булса да күтәреп алучылар шуның кадәр күп булды ничә ел эчендә, 20 ел эчендә. Искиткеч күп, менә Чаллыда да Рәшит Бәшәр, Факил Сафин, менә Казанда Рәдиф абый Гаташ, иң беренче мин Казан утларында чыгаручы, 2006 нчы елдан бирле ул безнең һәрбер язган әйберне күзәтеп баручы, Факил абый Сафин, Тагын кемнәр? Газинур Морат. Һәрберсенә, һәрберсенә рәхмәт. Тагын бик зур рәхмәтем минем Фирүзә Җамалетдиновага менә. Ул безнең Чаллыда да, Казанда да бөтен Чаллы төбәге язучыларын дөньяга чыгаручы дисәм дә була. Һәрберебезнең китабының мөхәррире дә ул. Искиткеч, менә мин аны иң әйбәт шагыйрә дип саныйм, прозаик дип саныйм, тәрҗемәче, мөхәррир. Моңа бик зур рәхмәт. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Сәламәтлек, исәнлек-саулык, уңышлар. Рәхмәт үзегезгә шундый шигырьләрегез өчен. Инде сезне котлап һәм тамашачыларга да нур өстенә нур өстәп сәхнәбезгә Татарстанның атказанган артистын Инзилә Сәлимованы чакырабыз. Илдар Юзиев сүзләре, Кыр казлары артыннан. Максут Имашев көе. Кыр казлары артыннан биеклеккә тартылган хыялымда Китәр идем кыр делегация килде. Язучылар, журналистлар, мәдәният хезмәткәрләре, җырчылар. Дөресрәге, аларны бирегә туплап, бу сәфәрне оештырып, Акил абыебыз алып килде. Шушы урында сүзне Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе урынбасары, Язучылар берлегенең Яр Чаллы бүлеге җитәкчесе, күренекле язучы Факил Сафинга бирик. Тагын бер номинантыбызны тәбрикләү өчен сәхнәгә нәкъ аны чакырабыз. Факил абый. Хөрмәтле каләмдәшләр, хөрмәтле сәнгать осталары, чыннан да без бүген Чаллыдан Чаллы хакимияте безгә зур автобус биреп, 40 кеше төялеп килдек. Һәм инде безнең Милли матбугат үзәге, Шәһри Чаллы газеты баш мөхәррире Резеда Юсупова, ул матбугат үзәге директоры да монда. Майдан журналы баш мөхәррире Резеда Касыймова да монда. Көмеш кыңгырау газеты баш мөхәррире Айсылу Сәлимова да. Шулай ук Еврика мәдәният комплексы директоры Ландыш Фирдәвесовна Галиева һәм инде аның ун артисты да килде җыелып. Һәм инде, әлбәттә инде, каләмдәшләр, җәмәгатьчелек вәкилләре. Без инде сөенеп, менә шушы Казанда үткәрергә дигән фикер килде. Яшьләрдән килде. Үткәрик әле Казанда дип. Ркаилга әйткәч инде, Ркаил бик сөенде. Сикереп төште. Давай, килегез дә үткәрегез дә, сез карарбыз, диде. Әлбәттә, бу бит инде менә оештыру эшләре башлангач, детальләр, тегесе бусы Татарстанның Язучылар берлеге дә бу эшкә бик катнашып, безгә менә ярдәм итте. Без бергәләп менә шулай бик матур кичә үткәрәбез. Чыннан да, Илдар абый Майдан журналының бик якын дусты иде, безнең якын дустыбыз, безне иҗатка дәртләндереп торучы, төшенкелеккә бирелмәүче бер кешеләрнең берсе иде. Һәм инде без инде менә шушы Илдар абый вафатыннан соң башлаган идек аны 2005 нче елда. Аның беренче лауреаты Дания Заһидуллина иде, чөнки ул яшь журналистлар белән бергә тәнкыйтьчеләр клубы оештырган иде Майдан журналы каршында. Аннары инде Ул бераз гына тукталып торды, менә инде тагы бишенче ел хәзер дәвам итәбез, әйткәнемчә, безнең инде иң нык шушы премияне гамәлгә куючы инде Сәүдә-сәнәгать палатасы генераль директоры Фәрит Рашидович Башаров, Чаллы икмәк генераль директоры Рафаэль Сөләйманович Юнысов, аннары инде Башкортстаннан безнең инде Фәнил Гыйльметдин улы Галимов, менә без бергәләп менә шулай эшләп киләбез. Һәм инде бер генә тапкыр да авырыксынганнары юк. Вакыты җиткәч, мин шалтыраткач, әйдә, кайчан була дип кенә әйтеп торалар. Менә шундый кешеләребез булганда, әлбәттә инде, рухиятыбызны үстерү, әле бит әле менә шушы Майдан журналында күрсәтәсе килә. Анда еллар дәвамында үзенең әсәрләрен биреп, Майдан журналын чыгаруга ярдәм иткән авторларыбызны да бераз үсендерәсе килә дип әйтергә кирәк инде. Аннары Илдар абыйның иҗатын пропагандалаучы кешеләрне дә күрәсе килә. Майдан журналында озак еллар эшләп, үзенең гомерен сарыф иткән кешеләрне дә күрәсе килә. Һәм инде, әлбәттә, Чаллы шәһәрендә милли матбугатка һәм шул исәптән Майдан журналына да яздыртуга өлеш керткән безнең бик күп кешеләребез бар. Аларны да без күрәсе килә. Без инде ул эшмәкәрләр була, ул инде болар гына әйткәндә чиновниклар була, без инде аларга акчасыз премия бирәбез. Без аларга диплом һәм медаль бирәбез. Менә бүген инде шундый Казан шәһәрендә бик матур кичә. Без менә Салават Илдар улы белән бергәләп барып, Илдар абыйның каберен күреп, аңа чәчәкләр куеп кайттык. Аның рухы шат булсын. Менә бүген күргәнчә, кичә тулысы белән Илдар абыйның иҗатына багышланган һәм, әлбәттә инде, үзебезнең менә шушы лауреатларыбызны күтәрүгә, зурлауга зур рәхмәт. Актив мәдәни-иҗтимагый эшчәнлеге һәм Илдар Юзеев иҗатын пропагандалавы өчен Илдар Юзеев исемендәге премия Башкортстанда яшәүче күренекле сәнгать әһеле Фән Вәлиәхмәтовка бирелә. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Илдар Юзеев исемендәге премия лауреаты Фән Вәлиәхмәтов безнең. Моның. Бусы командировочный сезгә. Премиясе. Мин аның беренче сүз әйтәм. 69 яшендә Башкортстанда Дүрт районында аның белән очрашулар үткәреп йөрдек. Аның инде чыгышларын тыңлап, хайран калып, шунда туган ике җыр аны инде дустым Фәнил Галимов көйгә салды. Шуны рәхим итеп тыңлап китегез. Беренчесе, Мин телим дусларга. Телим дусларга көннәрнең яктысын, төннәрнең айлысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Кичерик ялгышны, үпкәне, шикләрне, шул гына үтенеч. Гомернең соңында телмәсен йөрәкне газаплы үкенеч. Гомернең соңында телмәсен йөрәкне газаплы үкенеч. Мин телим дусларга имәннәр ныклыгын, каеннар аклыгын. Кичик без ирләрчә тормышның зурлыгын, тормышның ваклыгын. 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 Кичик без ирләрчә. Сүзен көен әйбәт белми торып, матур җыр башлавы бик кыен. Җанга якын җырны бик тиз таптык, син сүзләрең белдең мин көен. Җанга якын җырны бик тиз таптык, син сүзләрең белдең мин көен. Бер-беребезне ихлас сөйгәнгәдер, күңел җыры бик тиз табылган. Ул җыр хәзер моңсу сәлам булып ишетелә яшьлек ягыннан. Ул җыр хәзер моңсу сәлам булып ишетелә яшьлек ягыннан. Бергә булалмадык, ялгыз җырлап, Гомерләрне күпме яндырдык. Өзелеп сөйгәннәргә ядкәр итеп, Аерылмас бер җыр калдырдык. Өзелеп сөйгәннәргә ядкәр итеп, Аерылмас бер җыр калдырдык. Аерылмас бер җыр калдырдык. Мин әйттем бит инде, безнең иң беренче лауреатыбыз Дания Фатих кызы Заһидуллина иде. Ул 2005 елда. Аның медале юк иде. Без инде аңа хәзер медаль бирәбез. Исәнлек, иминлек. Әйдәгез, әйдәгез. Хәерле көн, хөрмәтле зыялылар. Ие шул, миндә медаль юк иде. Менә мин үзем теге бүләкләргә бик битараф кеше булсам да, Илдар Юзиев премиясе минем өчен гаять кадерле бүләк икәнен әйтәсем килә минем. Чөнки менә татар шигърияте ул безнең әдәбиятыбызда, гомумән, Россиядагы халыклар әдәбиятлары арасында иң көчле әдәби төрләрдән санала. Һәм әлеге әдәбиятның шушы төрен, шигъриятне, поэзияне үзгәртүче шагыйрьләр, алар һәрвакыт инкыйлабчы шагыйрьләр булганнар. Без әгәр Илдар абыйның иҗатын карасак, 60 нчы елларда романтизм кысрыкланган бер вакытта, реалистик язу гына кирәк дигән бер вакытта, ул үзенең шул хәтле көчле романтик иҗаты белән татар поэзиясен, татар поэзиясен гына түгел, аның драматургиясен дә, аның прозасын да үзгәртә. Сиксәненче еллар башында Илдар Юзиевның модернистик, тирән фәлсәфи гомумкешелек фәлсәфәсен чагылдырган, кеше хакында, Җир шары, кешелек язмышы хакында борчылып язган поэмалары яңадан бер кат безнең татар әдәбиятының асылын, юлын үзгәртәләр. Ә инде туксанынчы елларда Илдар Юзиев кабат үзенең язу рәвешен үзгәртә һәм дөньяны тәнкыйди күзлектән карый торган үзенчәлекле постмодернистик иҗатка килә. Һәм Илдар Юзиев иҗатында үзенчәлекле строфа, Илдар Юзиев строфасы бар. Ул татар поэзиясенә безнең борынгы Орхон-Енисей язмаларыннан ук килә торган аллитерацион шигырь формасын кайтарырга омтыла. Менә шушы гаҗәеп иҗат әле ул бүген үзенең зур бәясен алмаган да кебек тоела миңа. Һәм бүген совет әдәбиятына яңа бер караш формалашып килгән вакытта, миңа калса, Илдар Юзиев иҗаты әле кабат яңа биеклекләрдә бәяләнер һәм яңгырар да. Шуңа күрә бу исемне алуым белән мин горурланам. Бик зур рәхмәт. Илдар Юзеев исемендәге премия бер ел эчендә Мәйдан журналында басылып чыккан иң яхшы әсәрләрнең авторларына һәм шулай ук Мәйдан журналын яшәтүгә, аның абруен күтәрүгә зур көч куйган журнал редакциясе хезмәткәрләренә һәм озак еллар дәвамында Мәйдан журналына яздыру буенча булышлык күрсәткән милли матбугатка ярдәм иткән эшмәкәрләргә дә тапшырыла. Киләсе лауреатыбызны тәбрикләр өчен сәхнәгә Мәйдан журналының баш мөхәррире Резидә Альберт кызы Гасыймованы чакырабыз. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көн, дуслар. Менә безнең Мәйдан журналының нәшер ителә башлавына 23 ел. 23 еллык тарихта инде төрле вакытлар булгандыр. Һәм ул һәрвакыт менә сезнең җылы мөгаләмә белән исән калып килгән дип әйтик инде. Сезнең җылы мөгаләмәне сизеп яшәгән журнал. Менә шушы кичәнең монда үткәрелүе дә, менә ниндидер барыбер инде мәгънәгә ия дип уйлыйм мин. Менә бүген безнең 5 юбилей, шушы 5 еллык безнең премияләр тапшырылган. Ул менә шушы Тукай клубында үткәрелде. Һәм әлбәттә менә бүген безнең лауреатларыбыз да Тукай клубында Илдар Юзеев премиясе алдым дип уйлаячак. Шулай бит инде. Бу да символик мәгънәгә ия. Безнең монда җыелган кунакларыбыз да, алар барысы да безнең дусларыбыз. Менә Чаллыдан җыелып килгәннәр, әйме? Күпме? Алар барысы да безнекеләр инде. Безнең журналны яратып укучылар һәм һәрвакыт безгә ярдәм итеп торучылар. Безнең монда килгән Казан язучылары, барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә беренче рәттә утыручылар, әйме? Әлбәттә, сезгә, Назия, барыгызга, менә кабатлап әйтмим. Һәм беренче чиратта, әлбәттә, менә шушы Факил абыйга рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Чөнки безнең менә бу премиябез, ул тулысы белән аның тырышлыгы, аның оештыручанлыгы белән гамәлгә ашырыла торган премия. Әлбәттә, спонсорларыбызга бик зур рәхмәт. Әйме, Факил абый менә үзе бер шушындый команда туплаган һәм менә елдан-ел, аның менә 5 ел инде ул, әйме, ул һәрберсе менә алга таба да дәвам итәр дип уйлыйбыз, ышанабыз инде. Безне ташламаслар алга таба да. Аннан соң тагын менә безнең мәйданның Чаллыда инде без өч коллектив. Һәм менә шушы өч коллектив без шулкадәр дус яшибез. Менә монда безнең Шәһри Чаллы газетасы мөхәррире, Көмеш кыңгырау, без менә өч коллектив бер булып яшибез. Дими? Һәм тагын, тагын бер коллектив бар безнең Чаллыда. Әйме, ул безнең Чаллы язучылар берлеге һәм барлык язучылар сез. Мин ихлас күңелемнән рәхмәтләремне белдерәм Эврика мәдәният сараена, әйме, алар менә нинди җырчылар әзерләп килделәр, инде бер команда булып, һәм театр училищесы студентларына, алар да инде безнең үтенечне тыңлап, бик зур рәхмәт, Рәүф Салихович, сезгә. Менә ничек дип әйтим инде. Әлбәттә инде безнең Майдан журналының башка проектлары турында да әйтеп китәсем килә инде. Бик кызыклы проект бара бүгенге көндә. Авыл шагыйре дигән. Һәм ул проектта Татарстаннан гына түгел, Башкортстаннан, Киров өлкәсеннән, инде һәм башка Пермь өлкәсеннән дә хәтта, 106 шагыйрь катнашты. 106 шагыйрь. Бу безнең шулай ук Чаллы язучылар берлеге белән оештырыла. Шулай берлектә. Һәм мин, әлбәттә, Казан язучыларын да борчып торам инде, чөнки без атна саен нәтиҗә чыгарып бардык. Әйме? Хәзер менә икенче турга безнең шулай ук чыкты. 38 шагыйрь икенче турга чыкты, авыл шагыйрьләре. Һәм аларга менә безнең махсус бирем бу апрель дәвамында. Алар Илдар Юзеев шигырьләренә ияреп, фәлсәфи шигырь язалар. Менә бу да инде шулай ук символик мәгънәгә ия инде, әйме, бүген. Мин сезнең барыгызга да ихлас күңелдән рәхмәт белдерәм һәм, әлбәттә, инде бүләкләү өлешенә күчәбез. Илдар Юзеев исемендәге премия Мәйдан журналын яшәтүгә, абруен күтәрүгә һәм милли рухиятебезне үстерүгә керткән күпьеллык нәтиҗәле эшчәнлеге өчен Гөлшат Фоат кызы Илалетдиновага бирелә. Ихлас тәбриклибез, Гөлшат ханымны сәхнәгә чакырабыз. Мәйдан журналына нигез салучыларның берсе инде бу безнең. Рәхмәт, Гөлшат. Журналның беренче көннәреннән үк мәйданда булган Гөлшат апабыз. Истәлеккә фото. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Мин чыннан да мәйданның Факил абый әйткәндәй бер трибунасы бар иде, бер креслосы бар иде, и бер өстәле бар иде, гына зур бер бүлмә иде. Без шунда килгән, Факил абый җыеп алып килгән коллектив белән берничәләрдән килгән Гөлшат бар. Аннан соң бер вакытта каникулда да булып алдым ничәдер ел, бер ун еллап тагын бер тапкыр килергә туры килде. Үземнең гомеремдә булган иң зур әдибем дип мин Факил абыйны атыйм. Ул миңа яшәргә өйрәтте, менә болай кирәк дип әйтте, тегеләй кирәк дип әйтте. Нинди зур ялгыш эшләдең монда? Ялгыш булгандыр, ялгыш дип әйтә алмыйм мин аны. әйтәм, чөнки ул чыннан да шулай. Рәхмәт сезгә, Факил абый. Мин сезгә бурычлымын гомерем буе. Зур рәхмәт барыгызга да. Гафу итегез. Иң аннан соң тагын бер рәхмәтем мәйдан кызларына. Киләчәктә дә бергәләп эшләргә язсын. Рәхмәт. Мин инде мәйдан тоткан кызларга. Инде, хөрмәтле дуслар, безнең кичәбез шулай шигырь белән, җыр белән үрелеп бара. Хәзер инде сәхнәбез түренә Татарстанның атказанган артистын Равил Галиевны чакырабыз. Рәхим итегез. Баянда Наил Мөхәммәтҗанов. Хәерле көн, сәлам галәйкүм. әдәби иҗтимагый премиянең тагын бер лауреатын игълан итәсебез килә. Ул үзе бүген биредә катнаша алмый, кызганыч, ләкин күңеле белән ул шулай ук безнең янәшәдә. Татар мәдәниятына, әдәбиятына, матбугатына һәрвакыт хәерхаһлы булып, ярдәм итеп яшәгән һәм эшләгән әлеге милләтпәрвар шәхеснең исемен яңгыратмасак дөрес булмастыр ул. Татар матбугатына һәм Мәйдан журналына Татар матбугатына һәм Мәйдан журналына озак еллар дәвамында ярдәм күрсәтү өчен Илдар Юзеев исемендәге премия Яр Чаллы шәһәре хакиме ярдәмчесе Рамил Мәрвән улы Хәлимовка бирелә. Рамил әфәндене без диплом һәм медаль белән үзебездә Яр Чаллыда бүләкләрбез, Алла боерса. Алына инде аванслап алкышлап алыйк. Дуслар, бүген бездә кунакта һәм инде без аның монда булуына бик тә шатбыз. Илдар Юзеевның улын, язучы, драматург, режиссер Салават Юзеевны чакырасыбыз килә. Рәхим итеп чакырабыз сезне. Мәскәүдән кайттым. Анда без фильм төшерәбез. Әтинең әсәре буенча, Гашыйклар тавы әсәре буенча. Менә хәзер монтаж башлана. Һәм көз көне, Алла бирсә, күрсәтербез бу киноны. Гашыйклар тавы. Илдар Юзеевның әсәрләре яши, экранга чыга һәм яшәчәк. Премия кем лаек булды? Сез премияләр лауреатларын барысын да тәбриклибез. Салават, әгәр дә Илдар абыйның белән гашыйк башлавын фильм итеп эшләсәк, сиңа бирәбез. Ул үзе дә бер премия бит инде татар халкына. Шатлыкларым чиксез, очып йөрим. Бәхетемнән шашкан төслерәк. Олы бәйрәм ясыйм микән әллә? Әйтте акыл. Тукта, сөенечең, халкың шатлыгыннан көчлерәк. Кайгым тирән минем, ай-һай тирән, Тып-тын төпсез дәрья төслерәк. Шул дәрьяга батыйм микән әллә? Әйтте йөрәк, тукта, хәсрәтләрең, халкың кайгысыннан кечерәк. Илдарның тормышы ал да гөл булмаса да, ул кайгы-хәсрәтләрен эченә яшереп яшәде. Һаман да шаян, тапкыр сүзләр әйтеп безне гаҗәпләндерде. Ул татар сүзенең бөтен төсмерләрен белә, тоя иде, сүз уйнатырга яратты. Татарда, Авызың тулы кара кан булса да, кеше алдында төкермә, дигән мәкаль бар. Илдар аны әз генә үзгәртеп, Авызың тулы таракан булса да, кеше өстенә төкермә, дия иде, үзенә генә хас көлү белән кетекләп тә куя. Үзе көлгәндә дә, бүтәннәрне көлдергәндә дә күзләре һәрвакыт моңсу, сагышлы була иде. Ул ыгы-зыгылы, шау-шулы, кырыс, миһербансыз бу заманда үзенә урын таба алмый газапланды. Безнең тормыш өчен яратылмаган иде ул. Иҗат дөньясында яшәде. Шигырьләре белән дөньяны аз булса да матурларга тырышты, дип язып калдырган Туфан Миңнуллин. Ә хәзер инде сәхнәдә Алмаз Гыйләҗев көенә язылган Мәтрүшкәләр әсәре белән Хәят вокал ансамбле. Рәхим итегез. Мәгънәле итәсе бар. Юлчы булып, дөнья буйлап сәфәрләр китәсе бар. Юлда адашып калганга маяклар төзәсе бар. Үзеңне адаштырсалар, бирешми түзәсе бар. Халык кайгырганда елый, көлгәндә көләсе бар. Ир булып утка керәсе, ир булып үләсе бар. Оясы юк, мөлкәте юк, кәләме, каләме, биштәре бар. Бар дөньяны тетрәтерлек җырлары, хисләре бар. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең әлеге әдәби-музыкаль кичә ахырына якынлашты һәм бу кичәдә, әлбәттә, Илдар абыйның шигырьләре һәм аның сүзләренә язылган җырлар яңгырады. Килгән кунакларга, катнашучыларга, кичәбезне ямьләгән һәммә кешегә, шулай ук аеруча Эврика мәдәният үзәге сәнгатькәрләренә, аларның җитәкчәсе, җитәкчесе Ландыш ханым Галиевага зур рәхмәтлебез. Татар сәнгатеннән, әдәбиятыннан, шигърияттән аерылмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр имин, сау булыгыз. Һәм инде гадәттәгечә, татарча, үзебезчә кичәбезне тәмамлый алабыз.